Лилия апа, синең кыз бабайга хат язганың бармы? Нәрсә сораган идең? Әйе, язганым бар. Мин кокос шикләүгә сораган идем. О, нинди оригиналь бүләк. Ә тагын нәрсә сораган идең? Башка бер сораганым булмады. Әмма безгә һәм сезгә яңа ел алдыннан бүләк Лилияле калеп. Миңа рәхәт булмаска тиеш. Нигә син үз-үзең белән килешмисең, нәрсә булды? Мин уйлаган идем, яза башлаган идем дөресрәге. Политик роман. Тукай, Ну, тукайдыр инде бу. Дәрдмәнд, Сәгыйд Рәмиев. 13 яшькә кадәр курчак уйнаганмындыр. Һәм сорыйм башка кешеләрдән нинди төстә мин, сезнең өчен нинди төс мин дип. Һәм күп кеше кызыл дип җавап бирә. Булганда аның турында уйланмыйм, ахырга арада ул минем бар. Ә булмаганда әлбәттә мин борчылам. Минем ял идәсем килә бу картинага карагачтан. Бәлки мин дә кайчандыр ялганмындыр татар телендә сөйләшергә. Авылга алып кайтып, мәктәптәге укучыларга андый кешеләрнең реаль икәнлекләрен күрсәтәсем килә. Ул ялгансыз, ул өчен, аның фикерләре шундый кызык, аның шигырьләре үзгә. Ул Лилия Низамова. Лилия, хуш килдең. Сез. Лилия Низамова. Башта аның үзенә исен китә. Өр-яңа, үзендә туган, тапталмаган, кырыйдан тагылмаган оригиналь фикерләренә. Аннары аның шигырьләрен ишетәсең. Укыйсың да Лилияны тагын да киңрәк күрә, туя башлыйсың. Фикерле яңа буынның иң якты вәкилләренең берсе. Университетта журналистка укый. Сез уйнарга яратасызмы һәм сезнең яраткан уеныгыз нинди? Мин бик озак уйнадым курчаклы. Мин нинди генә сюжетлар кормадым анда. Ой. Нишләйдең? Сәясәткә кереп китә идең. Минемчә 13 яшькә кадәр курчак уйнаганмындыр. Әйе, мин шундый елый аларны тартмага тутырдым. Мин үземне мәҗбүр иттем алардан баш тартырга. Мин хәзердә мин аларны чыгарып куйдым салкын бүлмәгә һәм алар яныннан узып киткәндә миңа шундый ул мине шундый авырттыра, миңа шундый начар. Минем аларны шулай алып кирип җылыга куясым килә. Һәм мин үземне мәҗбүри бәлки үстергәнмендер. Минем үсәсем килмәгәндер, зураясым, улгаясым килмәгәндер минемчә. Шуңа күрә миңа бик ошый иде курчак уйнарга. Сюжетлы уеннар уйнарга, корырга сюжетлар миңа ошый. Лилия, менә миңа бик кызык синең менә хәзерге хәләттән. Мин бәлки әз генә шикләнәмдер үземнән бүгенге көндә. Һәм ниндидер стабильлеккә омтыламдыр. Һәм шул стабильлекнең миңа кирәкме, юкмы икәнлеген әлегә аңларга мохтаҗам. Менә шундый хәләт миндә хәзер. Стабильлек ул гел омтыла торган әйбер, әмма беркайчан аңа җитеп булмый. Әйедер, белмим. Бәлки ул кыска гына вакытка булып ала да, аннан соң тагын үзгәрә. Кызык, нәрсәдән чыкты икән андый? Нигә син үз-үзең белән килешмисең, нәрсә булды? Миңа күптән түгел 20 яшь тулды. Һәм мин киләсе елга үземә максатлар төзи башладым. Һәм шунда бер максат үземнең кем икәнлегемне, нинди төстә булуымны, тактиль яктан нинди булуымны аңлыйсым килде. Һәм үзем турында китап дип әйтсәм бик пафослы була инде. Ну, бер бит тутырасым килде, менә язып, нинди төстә мин? Лилия ул нинди төстә? Лилия ул нинди тактиль яктан? Лилия ул кем? Менә шулай дип язып чыгасым килде. Һәм үземне белмәүемне аңладым. Шул вакытта ниндидер стабильлек тели башладым, беләсем килә башлады. Мин бүген бик күп әйберләргә ризалашам. Ризалашам да, аннары ул әйбернең миңа килешмәгән аңлыйм. Әгәр дә мин үземнең кем икәнлегемне һәм нинди икәнлегемне аңласам, мин юк, бу мин түгел. Мин бит менә мондый, миңа мондый эш бирмәгез, мондый эш кушмагыз дип әйтә алыр идем. Иҗат өчен сезгә нинди шартлар кирәк? Уңайсыз. Ничек була уңайсыз? Миңа
рәхәт булмаска тиеш. Ну, мин нәрсә иҗат итүгә карый инде. Әгәр дә мин шигырь язам икән, мин аны үземә рәхәт булмаганда язам. Мин өстәл астына утырып яза алам шигырьне. Диванда ятып мин беркайчан да бернәрсә яза алмыйм. Ансаның утырып, өстәл астында уңайсыз булырга тиеш. Булай күңел халаты да уңайсыз булырга тиешме сиңа? Кыен Күңел булырга халаты тиешме? да уңайсыз булырга тиеш. Чөнки мин менә рәхәт вакытта минем дә шигырь тумый. Белмим. Бик сирәк инде, юк диярлек. Ну, һәр кеше шигырь язу, һәр кешегә ниндидер, һәр кешенең үз максаты шигырь язуда. Минем максат ул үземне терелтүдер инде, бәлки, үземне тынычландыру. Мин аны язганда киресенчә тынычсызланам, язып бетергәч тынычланам. Сезнең иң яраткан төсегез нинди? Мин бу сорауды, уйлыйм бу турыда. Минемчә сары. Сары. Әйе. Син үзең нинди төстә хәзерге вакытта? Мин шулай ук тикшерәм бит инде бу сорауны, уйлыйм бу сорау турында. Һәм сорыйм башка кешеләрдән, нинди төстә мин, сезнең өчен нинди төс мин дип. Һәм күп кеше кызыл дип җавап бирә. Мин үземне кызыл итеп туймыйм дөресен генә әйткәндә. Әгәр дә мин тыштан кызыл булып күренәм икән, моңа да урын бардыр инде. Моның да сәбәпләре бардыр. Ләкин минем сары буласым килә. Мин беләсең нинди булып күренәсең? Персиковый, персиковый шафталы. Нәсин кызы минем өчен хәзерге вакытта шулай. Кайсы вакытта бит кешенең төсен генә түгел, аның ниндидер кошакмаклы ниндидер аның нәрсәдер кебек тоела миңа кеше, кайсы кеше түгел, юморлы булып торына. Мин түгәрәкме синең өчен? Хәзерге вакытта син шундый менә мондый юморлырак син әйе. Минемчә сары түгәрәк идеаль, камил фигура. Ну, персик, син идеаль формаңда диярлек хәзерге вакытта дияргә була. Әйдә сине идеаль формадан чыгарабыз да сиңа бирим бирәбез хәзер. Син төсеңне үзгәртәбез, бик кызыклы булачакмын. Кызылыш пишмәк булам хәзер. Ну, бик җиңел бирем бу. Мин хәзер укыйм шигырьдән үзек, кемнеке икәнен әйтергә кирәк. Шунда ук әйтә алмасаң, мин сиңа 3 вариант бирәм, шуннан сөйләргә кирәк булачак. Әйтә алмыйм инде. Татарлыктан татар һичгар итәрме? Кеше үз исемене инкар итәрме? Татарлыкта татар углы татармын, татар түгел диме, башың батармын. Тукай. Ну, Тукайдыр инде бу. Дәрдмәнд, Сәгыйд Рәмиев. Тукай? Юк. Рәмиев. Юк. Кем була микән? Рәмиев булып чыгайны, Дәрдмәнд, әйе. Шәп. Әйбәт сүзләр. Ни өчен бу шигырьне үзенә үзе килеп чыкты? Миңа Дәрдмәнд дип чыгаштым. Лилия ул Шын татар дигән спектакльдә катнаша. Анда ул үзенә монолог язып, ул моңда бара. Мин спектакльне күрмәдем кызганычка каршы, әмма Лилияның монологын укыдым. Менә шул проблема безнең. Татарча сөйләшмиләр. Син шушы юлы белән инде күрәсең. Не алардан сорарга кирәк миңа. Ни өчен сез сөйләшмисез татарча? Әйтегез әле миңа, ни өчен сез үзара рус телендә сөйләшәсез? Әйе. Әйдә. Может, күп кешеләр рус телендә, ну вот минем подругаларым, алар рус телендә сөйләшәләр. Һәм алар татарча вообще аңламыйлар. Мин бит алар белән татарча сөйләшә алмыйм. Аласың. Алар Татарстанда яшиләр һәм дидер гомуми сүзләрне татарча барыбер беләләр. Синең дус кызларың татарлармы алар? Ну, татарларда, безнең сәләттә татар кызлар да бар. Но татар диеп, алар все равно Русча сөйләшәләр. русча сөйләшәләр. Юк, алар бит инде татарча беләләр сәләттә бигрәк тә. Алар беләләр сөйләшмиләр генә. Әгәр дә син алар белән сөйләшә башласаң, алар да синең белән сөйләшәчәкләр. Бәлки. Аяз бик матур сөйләшә. Аяз микрофонны ал әле. Менә син бик матур татарча сөйләшәсең, мин сине тыңлап утырдым. Икенче алдагы тапшыруда. Кайдан сез гаиләдә татарча сөйләшәсезме? Ничек син дусларың белән ничек сөйләшәсең? Татарча сөйләшәсең. Мин туганда минем әти, әни бигрәк татар телендә сөйләшәләр иде. Алар татар артистлары, Алсу белән Азат Фазлыевлар. Менә шулай мин өйрәндем. Аннары садикка киткәч тә, анда дуслар минем булды, рус телендә сөйләштеләр. И мин шулай рус телендә өйрәндем, татар телендә өйрәндем.
Ана русча күчеп бетмәдең, татарча бик әйбәт сөйләшәсең. Я рус теленнән күчмәдем. Мин мәктәптә кай бер кешеләр белән татарча сөйләшәм. Ярар, рәхмәт яз. Кызык. Уялалармы татар телендә сөйләшергә синеңчә? Менә күпчелек дус кызларның син русча сөйләшеп торгач, бәлки. Альбиналарга татарча. Син татарча сөйләшеп каралар белән алайда. Ну, а вот мин күп кеше белән сөйләшәм. Алар әйтәләр, мин аларга сорыйм. Сез нишләп татарча сөйләшмисез? Сез бит татар. Алар әйтәләр, ну, мин оялам. Ну, миңа не комфортно вот татар телендә сөйләшергә. Мин үземнең дус кызларымнан оялам. То что алар мине аңламаслар дип, то что алар миннән китәрләр дип. Юк, шын дуслар аннан китмиләр. Рәхмәт, бик зур фикерләрегез өчен. Ә синдә бармы берәр инде фикер шулай ук? Бәлки мин дә кайчандыр ялганмындыр татар телендә сөйләшергә. Ник ялгый башладың син? Билгеле түгәрәкләрдә, ләкин ул түгәрәкләр минеке булмаган инде. Хәзер мин үз түгәрәгемдә, шуңа күрә мин татарча сөйләшәм, мин шуны әйтә алам. Һәм әгәр дә минем рус дусларым бар икән, татар телен белми торган, мин алар белән аларның татар телен өйрәнергә теләүләре, теләмәүләре турында сөйләшәм. Әгәр дә алар телиләр икән, мин аларга ярдәм итәм телне өйрәнергә. Һәм алар янында нидер гади сүзләрне, фразаларны татар телендә әйтергә тырышам, мәсәлән. Шәп ярар, алдагы шигырьне укыйм. Җил хәерсез ятып йокламаса, җирдә алай булай иткәли. Төндә йөргән кайбер кешеләрнең бүрекләрен урлап киткәли. Ай көлә, айга кызык була. Ай ялгыз ул картлык көнендә. Өйләнәлми калган. Шуның өчен кайгы нурыны күренә йөзендә. Булай гына әйтәсеңме? Вариантлар әйтим. Мәдәрис Әгълам, Роэль Фәйзуллин, Хади Такташ. Такташ була инде. Такташ, иә. Монсы русча шигырь. Я нарочно иду нечесанным, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ, безлиственную осень, мне нравится в потемках освещать. Маяковский, Есенин, Әллә Блокма. Есенин? Есенин икән. Ялгыш бактым чалыш көзгеләргә, отып алды күләгәмне көзгө. Мин отылып калдым. Амстердамда кемдер төннән кара гөлләр изде. Миләүшә Гафурова, Луиза Янсуар, Йолдыз Миңнуллина. Йолдыз була инде. Йолдыз Миңнуллина. Хәзер Лилияны ишетәсе килә берәр шигырь. Арагызда шигырь язучылар бармы? Бер малайга гашык булган идем. Менә шуңа күрә Яздың шигырь. яздым. Садикта утырып, өстәл янында утырам. Бөтенесе уйныйлар, ә мин шигырь язам. Ул малайга укыдыңмы соң шигырьне? Юк. Ул малай белән мин әле биегән идем. Аннары, әйтә алмыйм. Инде уялам. Ярар, рәхмәт сиңа бик зур. Җәмилә. Бер малайга гашык булганда язган шигырь минем дә бар иде, ләкин онытырмын дип куркам. Шуңа күрә гел сөйли торган сөйлим. Ярар. Шәһәр үзәгендә тынлык эзләп колакчыннар сүтәм каушый. Түземлеге беткән бүке кие Земфирага каршы көрәш башлый. Баш миемне ашый промоутерлар төпсез күңелемне тикшереп. Шәһәр, әле сине меңнәр тыңлар. Бир тынычлык. Сорыйм үтенеп. Кесә тулы транспорт билетлары, шишләремә сеңгән төтен исе, мине сыендырган коммуналь йорт, ерак хыялымның нәк киресе. Йомшак юрганыма кат-кат төрнеп, көтәм кайчан җылы бирүләрен. Әлегә салкын торбаларда уйный шат күңелле күршеләрем. Ноябрьнең соңгы көннәре. Опера язсагыз, аның сюжеты нинди булыр? Бик катлаулы сорау яз. Ярар, проза язсаң? Проза язсам. Мин уйлаган идем, яза башлаган идем дөресрәге. Политик роман.
ләкин ул язылып бетмәячәк. Білесің, менің шундай менен сиңа суроо бересі келе хатта мен әзірленіп отырам тапшыруға. Һәм менің гел нигәдер сәяси суроолар бересі келе сиңа білесің, сәясәт белән бәйле. Мен аңламыйм, әйтәм, бу бит бала, 20 яшьлек баламы, нишләп аңа сәясәт белән сорыйсы килә, белмим. Һәм син хәзер политик роман язасың. Сәяси роман. Шәп. Мин аны инде мәктәптә булганда яза башлагайным. Ул вакытта мине күбрәк борчый иде сәясәт, дөресен әйткәндә, белмим ник шулай. Хәзер мин әзрәк тынычландым сәясәт буенча. Хәзер Альбина тамашачылардан килгән берәр сорауны әйтсәң. Тамашачылардан сораулар килде. Лилия нәрсә укый икән? Менә шигырьләрне белмәгәннән чыгып, нәтиҗә ясыйбыз, Лилия шигъриятне әз укый. Замандашларны гына дип әйтергә була. Бәлки бу юаныштыр, бәлки бу начардыр. Ләкин никтер мин үземдә әлегә җитәрлек кызыксыну хисе тоймыйм. Классик шагыйрьләргә карата дип әйтү. Мин укыйм фантастикада, мин күбрәк укыйм драма әсәрләрендә. Классик әсәрләр укыйм күбрәк. Әгәр дә киңәш итәргә сорасагыз, менә сезнең яшькә бигрәк тә мин киңәш итер идем Джанди Нельсонның «Я подарю тебе солнце» дигән әсәрен. Мин аны бик яратып укыгайным һәм инде күптәннән мәктәптә укыган булсам да, бүген дә ул минем өчен иң яхшы роман, мин укыган романнар арасында. Нинди китаплар укырга тели икән? Мин нәрсә укырга теләмәгәнемне әйтә алам бүгенге көндә. Мин психологиядан туйдым. Бик күп укыдым һәм туйдым. Мин бик яратмыйм мине нәрсәгәдер өйрәтүләрен. Ахыргы арада мин психология укыганда нәкъ шундый хис итәм. Тормышыгыздагы рольләрне санап китегез. Иң яратканы кайсы? Никтер минем алар характер сыйфаты белән ассоциацияләшә. Мин никтер уйламыйм, менә студент, әти-әниемнең кызы, кыз баласы, эштә анда пресс-секретарь, укыганда, язганда журналист, шигырьләр иҗат иткәндә шагыйрь дип мин уйлыйм. Мин менә монда әз генә ялагайрак роль уйныйм. Ә монда мин шундый коры, монда мин шундый гадел. Әгәр дә минем өчен иң мөһимнәре икән, мин әйтер идем, минем өчен гадел кеше роле бик мөһим. Минем өчен мөһим үзен ярата торган кеше, яхшы мәгънәдә үзен ярата торган, үзен хөрмәт итә торган кеше роле. Минем өчен мөһим кызыксынучан Лилия роле. Эшне сорадың бит синме төпләрен? Менә шул. Хәзер экранда чыгачак картиналар. Һәм аларның инде ул картиналарның алар бик танылган картиналар, аларны кем ясаганын икәнен без аны белмәскә мөмкин. Без аларны гел күреп торабыз кайдадыр. Аларның үзләренең атамалары, исемнәре бар. Әмма менә син бит шагыйрь кеше һәм син аларга нинди исем бирер идең? Танышу. Танышу? Бу Марк Шагалның «Шәһәр өстендә» дип атала торган картинасы. Әйе, рәхмәт. Ни өчен танышу? Чөнки аларның йөзләрендә сорау, алар аңламыйлар кебек, ни өчен бергә булуларын бу моментта, бу мизгелдә. Шул ук вакытта аларның куллары бер-берсенә бәйләнгән, ягъни бу танышу алар өчен барыбер кирәк һәм бәлки ул мөһим булачак киләчәктә. Шундый мизгел, кайчан син кешене күрәсең, аның белән танышасың һәм ул кешенең инде сиңа мөһим булачагын тоясың, ләкин аңламыйсың ни өчен икәнлеген. Шуңа. Шәп. Анысы. Минем ял итәсем килә бу картинага карагачтан. Һәм мин аны ял вакыты дип атар идем. Ял вакыты. Әйе. Миңа шундый аяклары ошый. Ялан аяк булып та басып тору. Сикстинская Мадоннасы. Шулай булсын, ялан аяк булат. Ой, ялан аяклы булат. Әйме музыка иштәм. Шылгач? Музыка ярап киттек бу да хәзер шундай. Ван Гог.
Бу синең нитыгы тудыра. Миндә ул ниндер хәрәкәт тудыра эшемдә. Әйе, миндә дә. Миндә дә. Минем я кочаклыйсым, я ничектер мен шулай иттереп. Хәзер мин сиңа сораулар бирәм, сиңа аларга кыска җавап бирә кирәк булачак. Синдә үзеңә ошамаган сыйфат. Үзем шикләнү күп әйбердән. Бу шулай ук ошый да ала, әлбәттә. Ләкин күпчелек очракта ошамый. Артык күп уйлау. Үземнән кимчелекләр эзләү. Син 5 елдан үзеңне кайда ничек күз алдына китерәсең? Я ничек телисең яки бәлки? 5 елдан мин үземне беләм. Мин Казанда түгелдер дип уйлыйм. Син Һәм ниндидер яңа һөнәр өйрәнәмдер дип уйлыйм. Син Петербургка укырга китәргә теләгәнсең, син анда нәрсә буенча укырга теләгән? Актер буларак, мин актер булырга хыялым бар иде. Хәзер Хәзер дә бар ул хыял. син башта моны укып бетереп аннан соң актерлыкка керергә дип уйлыйсың хәзер. Анда бит икенче югары белемне алырга мөмкин Хәзер бюджет чыкты. мин беләм. Мәскәүгә Кирип карарга. Әйдә, син алачаклар. Әйе. Үзеңне бер сүз белән тасвирла. Ярату. Лилия журналистикада укый. Журналистика ул. Аңлашылды. Монда минем мөнәсәбәт керәчәк бит инде хәзер журналистика. Ярар, журналистика ул текст аша үзеңне өйрәнү. Бер сүз кирәк иде. Юк инде, Ярый. бер-ике җөмләдә ярый. Текст аша үзеңне өйрәнү. Шәп. Шигырь ул. Шигырь ул шулай ук текст аша үзеңне өйрәнү әйе. Акча ул. Мин аның турында бик күп уйламыйм дигән карарга килдем ахырга арада. Ләкин ул миңа кирәк. Мин ул булганда аның турында уйлам, ахырга арада ул минем бар. Булмаганда әлбәттә мин борчылам. Шуңа күрә акча ул ниндидер рычаг минем өчен барыбер әйе. Ул акча ул шик. Акча ул шик әйе. Чөнки менә ниндидер шиккә килеп җиткәч кенә ул минем исемә төшә. Синең йортыңда һич шиксез булырга тиешле өч әйбер. Минем йортымда җылы булырга тиеш. Минем йортымда якты һәм Берәр предмет әйе менә өченчесе предмет булачак. Китап. Әйе. Синең нәрсәгә исең китә? Нәрсәгә китми? Бөтен әйбергә исем китә. Бөтен әйбер мине борчый ала. Һәм бу бик начар. Мин гел борчылып яшим кебек тоела. Әмма син борчылмасаң, син анда булмас идең. Син бит инде ваемсыз, битараф кеше булсаң, синең белән булай кызык булмас иде, синең белән сөйләшеп утырып булмас иде, синдә фикерләрең дә тумас иде. Җиңелрәк булыр иде миңа яшәргә. Бәлки, әйе, яшәргә җиңелрәк булыр иде ансы шулай. Үзеңнең яраткан сыйфатың? Минемчә, мин оптимист. Оптимист? Белмим, юк. Мин әйеме? Әйе. Әйе, әйедер. Әйе. Хәзер менә Лилия мине авылга чакырды. Әйе. Иртәгә авылга кайтып китәргә җыена. Сөйләле, нишлисең син анда авылда, нинди проект башлап җибәрергә җыенасыз? Сез бик кызык. Ул менә 20 яшьлек кыз бала, әллә нинди зур һәм бик эффектив булырга тиеш дип уйлыйм мин аны. Без әле аны проект буларак башлап җибәрү турында күп уйламадык. Ул безнең шундай пробник духи. Духиның пробнигы безнең шулай иснәп кенә карый алабыз әлегә. Шундай оешма бар, ул кружок дип атала. Ул рус телле оешма, алар программистлар, музыкантлар авылларга кайтып, балаларга төрле һөнәрләр күрсәтәләр. Һәм Татарстан эчендә дә минем моны бик нык эшлисем килә, бу минем хыялым. Минемчә, ул мәктәптән бирле миндә бар. Безнең авылларда күп кенә һөнәрләр турында дөм белмиләр һәм аларны ниндидер әкияти дип уйлыйлар.
Бездә, мәсәлән, әйтик, команда шул медицина өлкәсенә, бухгалтерия, экономика өлкәсенә һәм педагогика өлкәсенә керәләр. Ни өчен дигәндә, чөнки авылда бар медпункт, авылда бар мәктәп, авылда акча кирәк. Һәм бөтен кеше уйлый, экономистка керсәм, миндә акча булачак дигән. Шул ук вакытта режиссерга керәм дип әйтсәң, әгәр дә син авылда минем менә режиссер буласым килә дисәң, алар дип көлә башлыйлар. Һәм мин үземә төрле иҗади һөнәрләр сайлап карадым. Мәктәп чорында мин әйтә идем, менә мин режиссер булам, мин дизайнер булам, мин язучы булам, мин журналист булам дип, һәм һәрберсенә дә шундый ук реакциялайдым. Минем менә шушындый иҗади һәм иҗади гына түгел, мәсәлән, шул программирование өлкәсендә эшләүче профессионалларны авылга алып кайтып, мәктәптәге укучыларга андый кешеләрнең реаль икәнлекләрен күрсәтәсем килә һәм аларның ничек яшәүләрен, аларның нихәтле акча эшләүләрен күрсәтеп, авылда да иҗат үстерүгә бәлки ниндидер бу омтылыш бирер иде дип уйлыйм. Менә шулай мин команда җыям, әгәр дә сез ниндидер иҗади яисә иҗади түгел, әз генә экзотик һөнәр иясе булсагыз, әйдәгез авылга кайтабыз. Үзегезнең авылга кайтасыз әле? Әлегә әйе. Иртәгә мин үземнең авылыма алып кайтырга җыенам. Рәхмәт сиңа, Лилия. Синнән аерылып булмый, әмма без әле тапшырудан соң да синең белән сөйләшмәне дәвам итәрбез дип уйлыйм. Килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Син бөтен хыялларың, фикерләрең чынга ашсын һәм һәрвакыт менә шундый ничектер әйтәм бит, үзең булып калырга. Сиңа көч телим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт кызлар, егетләр. Сорауларыгыз өчен рәхмәт. Ачык булуыгыз өчен рәхмәт. Калеп тапшыру бүгенгә тамам. Хушыгыз. Лилия апа, менә яңа ел алдыннан синең бер теләгеңне үтәтеп булса, син нәрсә теләр идең? Тынычлык. Шәп, ә менә сез, дуслар, нәрсә теләр идегез?